Коронавирус буенча районда кийренке хәл саклана. Шул ук вакытта вирусның ныклап таралуына юл куелмас өчен төрле чаралар күрелә. Шуларның иң әһәмиятлесе авыруга каршы вакцина ясату. Вирус йоктыручыларның 40%-ын өлкәннәр тәшкил итә. Күбесендә хроник авырулар булу сәбәпле аларга беренче чиратта вакцина ясатырга кирәк. Вчера первый сделал. 30-го второй раз. Сделала. Уже третью собираюсь сделать. Сами решили сделать, да? Сама с подругой. Да. Ясаттым, бүгін икенчесін ясаттым. Өз телегім біле? Да, делала. Ага. Сами желание пошли, да? А? Со своим желанием пошли сделать? Да. И это тоже госуслуги сделали, другое это дело. Это есть как ее. И сестра у меня астматик сделала, все сделали. Прививку сделали от коронавируса? Да, сделал. Сами осознанно сделали, да? Да. Скажите, пожалуйста, вы прививку сделали от коронавируса? Нет, иду. Делать иду, да. Ясаттым. Коронавирустан. Ясатылған. Өзіңіз тілегіңіз біленме? Өз телегім білен ясаттым. Чөнки миңа йөрергә кирәк була, больницаларга барырга, магазинга кирергә кирәк була. Шушылмы Оныкларыбыз кайта. Шулай булгач, сакланмыйча булмый. Хәзер шәһәрнең 4 прививка ясау пунктлары һәм мобиль бригадалар тарафыннан көненә уртача 600-700 кешегә вакцина ясала. Бүгенге көнгә вакцинаның беренче компонентын 21 меңнән артык кеше ясатты. Бу 63% дигән сүз. Коллектив иммунитет формалаштыру өчен 33880 кешегә прививка ясау бурычы тора. 156 положительных COVID-19 у нас в районе с начала года. Если сравнивать с прошлым годом, то всего было 40 в прошлом году. В настоящее время у нас 46 в инфекционном отделении с внебольничными пневмониями и плюс 6 человек в отделении реанимации в крайне тяжелом состоянии. Соңгы вакытта үзәк дәваханәдә компьютер томографы сафтан чыгу сәбәпле эш бераз кыенлашты. Аны 1-2 атна эчендә ремонтлап, янәдән халыкка хезмәт итәр дип ышанабыз. Стационарда ятучы авыруларны дәвахана транспорты белән Түбән Камага томография узарга алып бару каралган. Адилә Бурханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.